Моннан 1360 еллар әүвәл дөньяда Кубрат хан салтанаты барлыкка килә, ягъни империясе. Кубрат хан турында бүгенге көндә матбугатта да, үзара сөйләшүләрдә дә сүз бик күп. Чөнки күптән түгел генә әле без үзебезнең Казаныбызда Кубрат ханның шәхси әйберләре, аның хәзинәсендәге алтыннан эшләнгән дирбиялар, табак-савыт, кылычларның күргәзмәсен дә күрдек. Шаһит булдык. Моннан ничә, ничәмә-ничә еллар әүвәл борынгы бабаларыбыз үз куллары белән эшләгән кылычлар, комганнар, кувшиннар бөтен дөньяны шаккатырды. 25 килограмм алтын әйберләре Кубрат хан кабереннән чыкты. Һәм менә күптән түгел генә, күптән түгел генә татарча һәм русча менә шушындый китап дөньяга пәйда булды. Кубрат хан хәзинәсе дип атала. Кубрат хан хәзинәсе дигән китап бүгенге көндә сатуда бар, кызыксынган кеше сатып ала һәм карый ала. Ә инде мөмкинлеге булган булмаганнарга менә моннан бер генә рәсемне күрсәтеп китәм һәм шуннан бөтен хәзинә дә аңлашылыр сыман. Багыгыз сез. Багыгыз нинди табылдык. Бу Кубрат ханның кылычы. Күрәсезме? Тәфсилләп, матурлап эшләнгән кын. Кылычның сабы алтын, саф алтыннан һәм асыл ташлар белән эшләнгән. 1360 ел җир астында яткан шушы кылычка бүген кул белән орынып та, күз карашы белән орынып та сокланмаган кеше юк. Нинди гүзәл сәнгать әсәре. Шул ук вакытта сугыш әсбабы да. Шушы кылычны тотып, Кубрат хан үзенең халкына җир даулаган, ирек даулаган. Гаҗәп, гаҗәп бер хәзинә мал. Кубрат хан заманында безнең бабаларыбыз башка төрле кул эшләрендә белән дә дан тотканнар. Һәм бүгенге көндә дә бу әсбаплар кешеләрне сокландыра. Менә багыгыз, бу кувшин, комган. Моннан 1360 еллар элек эшләнгән. Һәм Кубрат хан, безнең борынгы бабабыз һәм шушы комганны, шушы кувшинны эшләгән бабаларыбызның традициясен без бүгенге татарлар дәвам итәбезме соң? Әллә ул буш сүз генәме? Менә кечкенә генә бер чагыштыру китерим. Менә багыгыз икесен. Багыгыз икесе бер кул белән эшләнгән кебек. Нәкъ шул ук өлгеләр. Ә менә бу комган минем алтынсу комган. Ярты ел әүвәл мин аны татар кешесеннән базарда сатып алдым һәм аның эшләнгәненә дә бер ярты ел чамасы гына. Ә менә монысы 1360 ел элек эшләнгән. Димәк, традиция дәвам итә. Димәк, бабаларыбыз онытылмаган, бабаларыбызның кул эшләрен дәвам иттерүчеләр бүген дә бар, Аллага шөкер. Менә шушы Кубрат хан илендә Алстак исемле бер баһадир яши. Алыстәк. Бәлки ул алъяпкычы, итәк дип аталган булгандыр. Андый исем еш очрамый. Шушы Алстәк баһадир аварлар белән бик каты сугыша һәм җиңә бара, җиңә бара. Ләкин соңгы сугышта аварлар Алстәкне бик каты җиңәләр, тармар итәләр. Калган-поскан гаскәрен алып, Алстәк монда кала алмый, бүгенге Германия якларына, Ауропага таба күчеп китәргә мәҗбүр була. Чөнки артта дошман, кырда дошман, уртада дошман. Һәм Алстәк үзенең болгарлары белән Дагоберт дигән патшаның җиренә аяк баса. Һәм барысын да сөйләп бирә. Дагоберт аны кочак җәеп каршы ала, кунак итә, туй ясаган кебек шундый табын әзерли һәм барысын да йортларга тарата болгарларны. Ләкин Алстәк йортка керергә теләми. Ул дала кешесе, мин ди үземнең тирмәмне корып, мин далада йоклармын, саф һавада дип, тирмәсен корып, далага йокларга мәҗбүр була. Ә төнлә белән Дагобертның кешеләре үзләренең йортларына килгән, ярдәм сорап килгән бичара болгарларны суеп, турап, байлыкларын, атларын, дирбияләрен алып, балаларын суеп, хатыннарын ирексезләп үзләренә хатын итеп, тураклап бетерәләр. Һәм Дагобертның кешеләре Алстәкне дә әсир итмәкче булалар. Ләкин Алстәк уяу була. Күңеле сизенә ничектер. Һәм сакчыларына чишенмичә йокларга әмер биргән була. Соңгы көченә кадәр Алстәк үзенең иң якын яраннары белән Сугыша-сугыша, яртысы кырылып бетеп, камалышны өзеп, бөтенләй кире якка, Альп тауларына кадәр күчеп китәргә мәҗбүр була. Ләкин исән кала. Альп тауларыннан, карлардан, юлсыз җирләрдән атлары белән алар күчеп, Гримуальд дигән патша җиренә аяк басалар. Гримуальд шушы Альп аша чыккан Һәм көчкә-көчкә аягында басып тора торган болгарларны һәм ачлыктан үләргә әзерләнгән атларын күреп, кочаклап, Алычтәкне кочаклап җылый һәм аңа җылы куыш бирә, аңа киемнәр бирә, ашата, эчертә, яраларын бәйли, шулай итеп, Алычтәкне үзенең соңгы яраннары белән коткарып кала. Алыстәк Гримуальд патшага рәхмәтләр әйтеп, кире үз ватанына, Кубань ягына, Кубрат ханның салтанатына кайтып китә. Ватан, Ватан дигән җир кадерле шул. Кай җирләрдән урап, кырылып бетә язып, Алыстәк баһадир яңадан Кубрат хан янына кайта. Менә шулай. Хәзер инде болгарлар турында хикәятләр әкренләп-әкренләп күбәя барыр. Без болгарлар, безнең ата-бабаларыбыз Идел буенда, Кырымда, Кубаньда, Украина далаларында яшәгән. Болгарлар безнең бабаларыбыз. Менә шул хикәятләр арасыннан тагын бер документ. Безнең мәшһүр тарихчыбыз Риза Ризаэддин Фәхретдин болай дип язып калдырган. 1041 елны була бу хәл. 1041 елда Идел буенда яшәүче болгарлар сәүдә иткән Иран белән, сәүдә иткән Һиндстан белән, Кытай белән сәүдә иткән. Чөнки анда сәүдә юлы, ефәк юлы булган. Багдадта болгар сәүдәгәрләрен очратып, гарәп сәүдәгәре сорый. Менә без сезне бик бай яши торган халык дип беләбез. Сәүдәгез буенча. Кемнәр соң алар? Болгарлар. Нинди халык ул дип кызыксына гарәп кешесе. Болгар сәүдәгәре болгарларның тарихын сөйләп бирә. Һәм болай дип сүзен тәмам итә. Без болгарлар ике халык кушылганнан пәйда булган милләтбез, ди. Саклаплар белән төрекләр кушылганнан ясалган халыкбыз, ди. Әйе, ди гарәп илчесе, без төрек халкын беләбез һәм төрекчә дә беләбез. Ә менә саклаплар кемнәр? Алар нинди халык дип сораганга күрә, болгар илчесе болай дип җавап бирә. Саклаплар алар үзләре дә төрек халык ди. Төрекчә сөйләшәләр ди. Менә шуннан соң инде гарәп кешесе елмаймыйча булдыра алмый, күрәсең. Чөнки болгарлар төрек белән төрек кушылудан килеп чыккан халык икәнлеге мәгълүм була. Менә шулай итеп, безнең шәҗәрәдә ничә төрле исем пәйда булды. Хәзер инде болгар, төрек һәм саклап, саклар, скифлар, һуннар, сөнниләр. Ни дәрәҗәдә бай, ни дәрәҗәдә катлаулы безнең тарихыбыз. Шушы тарих урманында адашып калмасак иде. Хакыйкатьне дөресен белсәк иде. Ялган тарихтан түгел, ә чын намуслы тарихчылар язган тарихны укып, үзебезнең бай тарихыбызны өйрәнеп, без хакыйкатькә ирешербез, иншалла.